Татарстан Республикасының ак калфактар катнашчылары иҗтимагый оешмасы 1990 елда барлыкка килә. Ак калфактар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Татарстанда 162 бүлекчәсе Россия регионнарында 36, чит илләрдә 18 бүлекчәсе оештырылды. Хәзерге вакытта ак калфактның 216 оешмасы милли юнәлештә уңышлы гына эшләр килә. Ак калфак оешмасының максатлары милләтебезнең югары барган йолаларын, гореф-гадәтләрен, һөнәрләрен, яшәеш кыйммәтләрен, киенү алымнарын халыкка кайтару һәм торгызу. Милләтебезнең тел хәзинәсен гаиләләрдә саклап калу, ясли бакчаларда күк телебезнең асыл хәзинәсе бишлек җырларын балаларга өйрәтү. Татар гаиләләрен саклап калу, дәүләт күләмендә хатын-кызның дәрәҗәсен күтәрү һәм тагын да бик күп максатлар куя безнең ак калфак оешмасы. Инде Мәскәү каласында 2011 елда зур көч салучы, тагын да матуррак, тагын да сөйкемлерәк, тагын да гүзәлрәк, тагын да илһам нурын чәчеп яшәргә, дөрләп, янып яшәргә көч бирүче, дәрт бирүче, ышаныч бирүче, оештыручыбыз ак калфак хуҗабикәсе, Рәсәй һәм Татарстанның халык артисткасы Наилә ханым Фатекова. Аның инде үзенең ансамбленә сүз бирәбез. Рәхәтләнеп тыңлабыз. Biz bizning bayramimizni Sifat Karimova yozilgan so'zlarda murojaat bilan